Шәпме, синеңчә? Мин суларга күбрәк яратам. Синең килеп чыга, күнегүләр бәйлелеккә китерә. Әйе. Мин ни өчен икәнен аңлыйм. Миңа ябыгырга кирәк. Борчылма, бер көндә мөгъҗиза булмас. Кайбер кешеләрнең матдәләр алмашы әкренрәк. Бу матдәләр алмашы өчен түгел. Мин ширле. Нәрсә? Нәрсә булды? Мөһим түгел. Хёрли. Миңа ышана аласың. Ярар. Ләкин бу начар. Башта без монда эләккәч, уйладым, бу начар түгел. Мин манго диетасында утырырмын. Мин күнегүләр ясамадым, ә каешны кыса башладым. Аннары без ризык белән тулы бункер таптык. Анда 1 тонна ризык бар иде. Барысын да таратырга тырыштым. Ләкин үзем өчен дә калдырдым. Минем булардан кутуласым килә. Шуңа кутыл. Үзгәрергә телисеңме? Шуңа үзгәр. Ни әйтерсең? Ирек. Алар нидер тапты. Киттек. Әйдәгез тизрәк. Ризотто, шәп. Юк, Булар каян килгән? лог бункер бикләнде дип әйтте. Бәлки, ризыкны кем ташлаган беркем дә күрмәсен өчендер. Төнлә берәр кем ышкыш күрмәдеме? Мин күрдем тату. Әйтмәскә генә булдым. Әй, бир. Юк, мин беренче күрдем. Мин аны алганны син беренче күрдең. Юк, бир, бу минеке. Булды, тынычлан. Сез саранча кебек. Бәлки тәртипкә китерик. Әйдәгез моны ышанычлы кешегә тапшырыйк. Әллә син карак? Юк, Хёрлига. Аның тәҗрибәсе бар һәм тагын булдырачак. Юк, юк менә. Мин түгел, юк менә, юк. Ярар, җитте. Бәлки беркем дә җаваплы булмас. Һәркем теләгән нәрсә ала алсын. Яхшы ният, Айнурым. Аннары учак янында җырларбыз да бәхетле булырбыз. Син икене алдың, калдыр. Монда бир. Булды. Менә, моны ал. Сезгә ничек уңайлы шулай итәрбез. Бекон? Эй, печеньега кагыла күрмә. Югал.